Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Киләсе елда Россиянең Үзәк банкы Чечняда һәм Дагыстанда ислам банкингы буенча пилот проектын эшләтеп җибәрәчәк. Ә көзен Дәүләт Думасы тиешле закон проектын караячак. Бу илдәге банк эшенең әлеге ысулын кертүнең беренче омтылышы түгел. Татарстанда исә ислам финанс продуктлары яки хәләл продуктлары инде эшләп килә. Ислам банкингы нәрсә ул? Аны Россиядә кертергә нинди шикләүләр кымачаулый һәм бу нинди мөмкинлекләр ача? Бу турыда без студиябезнең кунагы Татарстан Республикасы Диния нәзарәте шәригать мәсьәләләре буенча бүлек җитәкчесе, Казан шәһәренең казые Әхмәт Зәки мәчетенең имам хатибы Булат Мөбәрәков белән сөйләшербез. Булат әфәнде, хәерле көн, исәнмесез? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ислам иктисадының асылы нидән гыйбарәт? Аның принциплары турында сүзебезне башлап җибәрик әле. Ислам иктисадының асыл принциплары турында сөйләгән вакытта иң беренче шуны әйтмәкче булам. Ислам иктисады, ислам дине, базар мөнәсәбәтләре һәм базар иктисады дигән төшенчәләрне инкар итми. Шул ук вакытта шәхси милекне дә кабул итә. Ләкин гадәттәгечә без капиталистик система белән чагыштырган вакытта капиталистик система ул шәхси милек дигән төшенчәне һәм табыш алу теләген абсолютка чыгара һәм кешеләргә контрольсыз рәвештә матди кыйммәтләргә юнәлеш бирә аның белән. Аның өчен ислам дине акчага һәм акчаны кәсеп итүгә бары тик бер инструмент буларак кына карый. Һәр төрле эшчәнлек булсын, һәр төрле финанс эшчәнлек булсын, мәсәлән, бизнес булсын, яисә башка төрле акча табуны, акчаны кәсеп итүгә багышланган һәр төрле эшчәнлек булсын, безнең өчен ул бер инструмент кына. Чөнки безнең максатыбыз Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы һәм ахирәттә инде җәннәткә керүебез. Бу беренче мәсьәлә булды. Һәм дә инде аның өчен ислам хәләл финанс инструментларны тәкъдим иткән вакытта безнең ислам иктисады баштан ук үч нәрсәне катгый рәвештә тыя. Ул беренчесе ул риба дип аталган нәрсә, икенчесе ул отышлы уеннар, өченчесе билгесезлек. Ягъни финанс операцияләрдә билгесезлекне Аллаһ Тәгалә үзенең китабында һәм дә үзенең дине аша, шәригате аша буларны тыя. Икенче үзенчәлек безнең динебез конкуренция дигән төшенчәне кабул итә, шулай инкар итми, ләкин шулай капиталистик система белән чагыштырган вакытта капиталистик системада бары тик зур корпорацияләр генә конкуренцияга сәләтле. Алар үзләре арасында сату аланнарын бүләләр һәм бу аланга башкаларны кертмиләр. Ләкин без күз алдында тота торган конкуренция ул чын мәгънәсендә ирекле булган конкуренция. Ягъни ислам иктисады күз алдында тота торган конкуренция ул чын мәгънәсендә ирекле булган конкуренция. Әгәр дә аларның хәләл финанс принципларына нигезләнгән булуын телибез икән, үч кагыйдәне эшләүе шарт булып тора. Беренче кагыйдә ул да булса, аның эшчәнлеге хәләл булырга тиеш, бүтән яктан хәләл булырга тиеш. Мәсәлән, сүзне алып барабыз икән җитештерү турында, производство турында. Аны җитештергән бүтән маллары, бүтән товарлары, бүтән продукциясе хәләл булырга тиеш, харамнан ерак булырга тиеш, харам белән бәйле булмаска тиеш. Бу беренче мәсьәлә. Икенче мәсьәлә исә, әгәр дә компания, әгәр дә ул оешма өстәмә финанслау чыганагы булырга тели икән, ягъни инвестор булырга тели икән, ул вакытта бары тик хәләл финанс инструментлар белән эш итү генә шарт. Рөхсәт ителә, башка финанс инструментлар белән эш итү рөхсәт ителми. Һәм өченче кагыйдә ул да булса, әгәр дә ул компания кыйммәтле кагазлар эмиссиясын ясый икән, ул вакытта ул кыйммәтле кагазлар да бары тик хәләл булырга тиеш. Мисал буларак, мәсәлән, облигацияларны алсак, облигациялар алар бурыч белән бәйле булган финанс инструмент булганга күрә, аларның эмиссиясы тыелган безнең динебез буенча, аларны сату да тыелган, аларны сатып алу да тыелган. Исламда бит инде ипотека эшләп килә. Шулай бит. Әйе, бу инде кулланыш таба бүгенге көндә, аның 3 төре бар икән. Менә шуларның һәрберсенә тукталып китсәгез иде. Әйе.
Монда инде башта гади ипотеканы аңлатып китмәкче булам. Кеше, мәсәлән, квартираны сатып алырга тели, сатучысын да таба, ләкин акчасы я җитеп бетми, я да гомумән юк. Ул вакытта гади банкка бара. Банк аңарга бурычка акча биреп тора. Ләкин ул бурычны процентлар белән бергә кайтарырга мәҗбүр итә. Бу гади ипотека була. Мәсәлән, квартираның бәясе 10 миллион икән, сиңа бурычка 10 миллион бирәләр, ләкин кайтарырга син 15 миллион тиеш буласың. Һәм дә 3 төрле ислам ипотекасы бар дип әйттегез. Әлбәттә, ул 3 продукт белән генә шикләргә ярамый, күбрәк продуктлар бар безнең ислам икътисадында, ләкин ул 3 продуктны да аңлатып китик. Менә шул мурабаха, иҗара, мушарака дип әйттегез. Беренчесе мурабаха. Мурабаха ул продукт белән без эшләп киләбез. Һәм дә монда ничек була? Шулай ук кеше квартираны сатып алырга тели. Финанс оешмага мөрәҗәгать итә, финанс арадашы булган оешмага мөрәҗәгать итә, финанс арадашы ул квартираны үзенең милегенә сатып ала, соңыннан бәясен күтәреп, фиксацияләп, кешегә аны берничә еллык рассрочкага сата. Фиксацияләнгән бәя нәрсәне аңлата, ягъни ул бәя бер кашанда күтәреләчәк түгел. Нинди генә. Банклар үзгәртергә мөмкин булып чыга. Бу очракта инде ислам ипотекасында үзгәреш кертелми. Бу гади бизнес шикелле була. Ягъни менә бу финанс оешма бәясен бераз гына арттырып, табыш ала үзенә, һәм дә сиңа инде халал схема белән квартираны саткан була, күчемсез милекне саткан була. Икенче схема иҗара турында сүз бара. Иҗара, ләкин ул гади иҗара түгел, чөнки гади иҗара ул бары тик аренда килешүе генә. Монда без күз алдында тота торган иҗара ул иҗара мунтахия бит тамлик, ал-иҗаратул мунтахияту бит тамлик дип атала торган гарәп телендә нәрсәне аңлата, ничек тәрҗемә ителә? Милеккә ия булу белән тамамлана торган аренда килешүе дип тәрҗемә ителә. Ул ничек була? Шулай ук финанс арадашыга кеше мөрәҗәгать итә, ул квартираны үзенең милегенә сатып ала, соңыннан клиенты белән аренда килешүен төзи берничә еллык, һәм дә менә бу аренда түләүләре тамамланганнан соң квартираны символик бәягә ул клиентына сата. Моның белән тамамлана бу иҗара мунтахия бит тамлик. Ул шама белән менә бу аренда төзергә мөмкин. Арендага ничә елга алырга мөмкин? Ничә елга ул һәр төрле оешманың шартларына карап. Сез киләсез индивидуаль рәвештә, монда без теоретик нин генә карыйбыз. Монда инде теге вазгыятькә карап, конъюнктурага карап, базарның конъюнктурасына карап, анда инде оешмалар үзләре төзеләр. Менә бу төрле вариантларны. Һәм дә ул менә шул ал-иҗара мунтахия бит тамлик без нәкъ белә торган лизинг килешүенә охшаган. Ләкин классик лизинг анда берничә шарты туры килми ислам диненә. Аның өчен ислам дине, ислам икътисады аның альтернативасы буларак менә шул бу продуктны тәкъдим итә безләргә. Өченчесе мушарака дип әйттегез. Ул мушарака гади мушарака түгел, чөнки мушарака ул партнерлыкны гына аңлата. Ал-мушарака ал-мутанақиса дип без аны әйтәбез. Монда инде шулай ук кеше, клиент оешмага мөрәҗәгать итә, оешма белән бергә алар бу квартираны сатып алалар. Ягъни икесе партнер булалар, икесе бергә ия булалар бу квартирага. Соңыннан ул оешма үзенең өлешен, үзенең милеген клиентына берничә өлешкә бүлеп, менә бу өлешләп үзенең милеген сата үзенең клиентына. Бу мушарака мутанақиса, мушарака ягъни милеккә ия булу партнерлыгын аңлата, мутанақиса кимеп баруны аңлата. Ягъни аның милеге кимеп бара. Менә бу оешманың милеге кимеп бара һәм ул клиент соңыннан инде сатып алган була бу квартираны. Ислам банклары алар бурычка бирмиләр акчаны, бурычка бирмиләр, алар партнерлык ролен гына уйныйлар күпчелек вакытта. Аны аңлатып китәчәкмен иншалла. Чөнки әгәр дә син бурычка
акчаны процентсыз рәвештә бирәсең икән, ул вакытта ул күпчелек вакытта хәйрия белән бәйле. Ләкин гади банклар булсын, ислам банклары булсын, аларның эшчәнлеге хәйрия белән бәйле түгел, табыш алу белән бәйле. Ләкин гади банклар, алар харам юл белән табалар, ислам банклары, алар бәрәкәтле хәләл юлы белән табалар. Менә шул табыш хәләл юлы белән була. Мин бер генә тапкыр очратканым бар, кайчан оешмалар кайбер кешеләргә процентсыз рәвештә акчаны бирәләр. Ул Кавказда финанс оешмалар факир гаиләләргә кичкенә суммаларны процентсыз рәвештә бирәләр. Ярдәм йөзеннән әйткәнемчә ул хәйриячелек белән бәйле, хәйрия белән бәйле, коммерция белән бәйле булмаган нәрсә. Ана капиталы белән ислам банклары эш итәме? Ана капиталы турында сөйләгән вакытта, ана капиталы инде ул Россия гаиләләренә дәүләт тарафыннан күрсәтелгән ярдәм буларак без аны беләбез. Аның өчен гомуми каида буенча ислам дине андый хакны куллануны рөхсәт итә. Әгәр дә тафсилләп беләселәре килә икән, ничек аны кулланырга мөмкин, безгә мөрәҗәгать итсеннәр, безнең шәригать бүлегенә мөрәҗәгать итсеннәр, шулай ук без аларга тафсилләп аңлатырбыз бөтенесен. Менә ислам банкының нечкәлекләре белән яхшы таныш булган белгечләрне кайдан аласыз? Бүгенге көндә мохтаҗлык бармы аларга? Хезмәткәрләр бар. Алар ислам финанслары буенча халыклар арасы статус алдылар. IOFI оешмасында без имтихан бирдек. Мин дә алар арасында сертификат алдык. Бу имтихан, бу беренче мәсьәлә. Икенче мәсьәлә, мин үзем КФУда хәзерге вакытта финанс буенча аспирантурада укыйм. Һәм дә практик яктан, әгәр дә безгә берәр нинди киңәш кирәк икән, тәҗрибә ягыннан берәр нинди киңәш кирәк икән, ул вакытта төрле оешмаларда турыдан-туры ислам хәләл финанс инструментлары белән эшләүче, финанс продуктлары белән эшләүче хезмәткәрләр бар, ул оешмаларның хезмәткәрләре бар. Без аларга мөрәҗәгать итәбез һәм алардан киңәш алабыз. Әгәр дә киңәшләшергә кирәк икән, әгәр дә тәҗрибәләрен алырга кирәк икән. Әхмәт Зәки мәчетендә дә без бер площадка буларак уйладык, иншаллах. Анда ислам финанслары буенча семинарлар уздырачакбыз, иншаллах, һәм дәресләр уздырачакбыз. Анда да мөрәҗәгать итә аласыз. Шулай ук консультациялар өчен безнең бүлеккә дә мөрәҗәгать итә аласыз. Безнең телефоныбыз бар. Россия күләм 8800 222 7667. Бу телефонга эш көннәрендә сәгать 10-нан 16-га кадәр сез шалтырата аласыз һәм һәр төрле мәсьәлә буенча, ислам финанслары буенча гына түгел, һәр төрле шәригать мәсьәләсе, дин мәсьәләсе буенча сез консультация ала аласыз. Ислам банкларына ислам дине тотучыларына мөрәҗәгать итә алалармы? Яисә инде башка диндәгеләрне кабул итәсезме, ничек? Ул продуктларны башка диндәге кешеләр дә кабул эш итә ала, эшчәнлек төзи ала, хәтта атеист булган кешеләр дә төзи ала. Ни өчен? Чөнки безнең финанс продуктлар, ислам иктисады тәкъдим итә торган финанс продуктлар, алар гаделлеккә нигезләнгән. Дәүләт менә бүгенге көндә ничек катнаша менә бу ислам банкингында? Инде алдан әйтеп киткән идем, киләсе елга карыйлар, Думада караячак инде безнең. Менә бүгенге көндә ничек катнаша дәүләт? Хәтта карый башлады дип әйтергә була, һәм эш төркемнәре дә булдырылды. Ләкин монда ул гына әһәмиятле түгел. Менә бу эшкә дәүләт кереште икән, бу бик популяр тема булды хәзерге вакытта. Һәм дә кызганычка каршы бу теманы белмәүче, өйрәнмәүче күп кенә организацияләр үзләренең хәләл финанс продуктларын тәкъдим итүләрен игълан итә башладылар. Профессиональ булмаган, белемнәре булмаган кешеләр, экспертлар килеп чыга башлады. Һәм безгә инде гади кеше буларак, андый оешмаларның клиентлары буларак, безгә нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Аны да әйтмәкче булам. Бу әһәмиятлерәк. Иң беренче чиратта, әгәр дә без берәр нинди оешмага, андый оешмага мөрәҗәгать итәбез икән, иң беренче чиратта ул финанс продуктны кем җитештерде, аны без белешергә тиешбез. Ул кешеләрнең исемнәре һичшиксез ачык булырга тиеш,
һәм без аларны белергә тиешбез, безгә алар турында мәгълүмат бирергә тиешләр. Ниндидер сертификатлар күрсәтергә тиешләрме? Ничек була ул? Беренчесе сертификат һәм ул сертификатны кем бирде? Мәсәлән, безнең диния нәзарәте сертификатны биргән вакытта берничә тикшерүне узам. Ул бирелә менә бу продукт өстендә эшлиләр, соңыннан Гөләмәләр шурасына тәкъдим ителә, презентациясе ясала. Нинди сораулары бар икән Гөләмәләр шурасының, алар бирәләр. Әгәр дә канәгатьләндерми икән берәр нинди галимне, ул вакытта яңадан моны эшләп бетерәләр. Менә бу бүтән кимчелекләрен тамамлап эшләп бетерәләр ул продуктны. Соңыннан инде бүтән галимнәр кулларын күтәргәч, без моны хуплыйбыз дип кулларын күтәргәннән соңыннан мөфтигә тәкъдим ителә. Мөфти инде шәригать белгече буларак анда кул куя һәм сертификат бирелә. Ул былай гына түгел. Һәм дә аның өчен ул сертификатны әлбәттә кем биргәнлеген сорарга тиешләр. Икенчесе, ул финанс продуктларны кем җитештерде икәнлеген, аларның исемнәре билгеле булырга тиеш. Һәм шул ук вакытта җитештерү белән генә тамамланмый, фәтва белән генә тамамланмый ул финанс продукт. Аның ул организацияның, ул оешманың шәригать аудиторлары булырга тиеш. Һәм шәригать аудиторлары кем икәнлеген дә ачык булырга тиеш, билгеле булырга тиеш, һәм алар турында мәгълүмат бирелергә тиеш. Һәм дә шәригать буенча яисә берәр нинди финанс продукт турында консультация биргән вакытта аны шәригать белгечләре бирергә тиешләр. Гади банк хезмәткәрләре яисә финанс оешманың хезмәткәрләре генә түгел. Күп кеше мөрәҗәгать итәме сезгә? Безгә бик күп кеше мөрәҗәгать итә. Ул мәсьәлә кызыксынучылар әлбәттә бар. Ләкин кызганычка каршы, менә бу финанс буенча кызганычка каршы күп нәрсәне аңламыйлар кешеләр. Белемнәре менә нәрсә дип әйтәләр, ничек инде ул ислам банклары ничек инде бәяне арттыралар дип әйтәләр. Яисә финанс түгел әйтмәкче булалар. Дөрес түгел дип әйтмәкче булалар. Ләкин мөхтәрәм дин кардәшләрем, менә гади генә бер мисал мин бирәм. Мәсәлән, урланган су. Бер шишәдә урланган су бар. Һәм дә хәләл юл белән сатып алынган су бар. Икесе дә сатыла. Ләкин урланган ул шишәдәге су, ул арзанрак. Менә бу хәләл суга караганда. Кайсысын сатып алачак кеше? Белә торып. Кайсысы арзанрагынмы, кыйммәтлерәгенме? Ләкин бәрәкәтле сунымы? Әлбәттә, мусульман кешесе, Аллаһ Тәгаләгә ышанучы кеше, бәрәкәтле булган, ләкин урланмаган товарны, урланмаган продукцияны алырга тиеш. Әгәр дә ул урланган икән, ул бәрәкәтсез була баштан ук. Һәр никадәр арзанрак булса да. Тәкафул дигән шундый бер тагын бер төшемчә бар, ислам иминиятләштерү дип. Сезгә кагылышы бармы моның? Юк, әле бу моның белән без эшләмибез, әле ул булдырылмады бу продукт. Аны тәҗрибәле кешеләр белән бергә аны әлбәттә эшләргә кирәк, чөнки хәзерге вакыттагы тәкъдим ителә торган страхование продуктлары, алар бөтенесе динебез буенча, алар кызганычка каршы кимчелекле һәм ислам дине аларны рөхсәт итми. Теге мәҗбүр булган вакытта гына без теге страхованиены, мәсәлән, машина страхованиесе булсын, башка страхованиелар булсын, мәҗбүр булган вакытта гына без страхованиегә фатва бирәбез, ләкин әлегә теге хәләл булган страхование булдырылмады. Аның өчен менә бу такафул да бик әйбәт тема. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен, матур әңгәмә өчен бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Бардык уңышларны теләп калабыз. Сезгә дә рәхмәт яусын. Аллаһ Тәгалә бездән, сездән, барчабыздан разый булсын. Мөхтәрәм тамашачылардан да разый булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Бүгенгә менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Ник бемеске бейбіз, бейді хыштыныбыз. Кар кызына болсык, матур ите бейіп ауык. Как что-то грабить, жирно бузака. И так сам я гаю, уж кресен, ус оград.